Хәерле сәгатьтә дуслар, яраткан тамашачыларыбыз. Эфирда атнаның иң көтеп алынган инстахит тапшыруын башлап җибәрәбез. Һәм сезнең белән без Бәхетле төркеме. Ниһаят, зарыгып көткән җай килеп тә җитте. Бу мизгел һәр кем өчен шатлыклыдыр. Зурлар өчен отпусклар сезоны башланды. Балалы гаиләләр өйгә эш эшләүдән 3 айга кытылды. Ә балаларның үзләре хакында сөйләп тә торасы юк. Каникуллар. Җитмәсә, ул балаларны яклау көне белән башланып китә. Бу Инстаграмда утыручылар өчен дә шатлыклы көн. Чөнки күп кенә билгеле шәхесләр балаларның, гаиләләренең фотоларын урнаштыралар. Хәзер аларның берничәсен сезгә дә күрсәтәбез. Зинира һәм Ризат Рамазановларның кызлары Айгизә бу бәйрәмгә ныклап торып әзерләнгән һәм шигырь ятлаган. Балаларның яклау көне шундый матур белән булмайдан тулы балачагы балаларга уллардан бәхетле безнең балачак. Яклау саклаучы булгач, шулап тула җылылыгыз, шешкәрен улатылгач. Бәйләм белән сезне. Ганиевлар гаиләсе өчен июнь тулысынча иң зур айы. Чөнки башта кызлары Гөлназ, соңрак уллары Кәримнең туган көннәре булып узды. Лилия Биктимирова балаларын котлап матур сүзләр язып, аларның бәләки чактагы фотоларын урнаштырды. Без дә бу матур теләкләргә кушылабыз һәм тагын бер тапкыр туган көннәре белән котлыйбыз. Тагын шунысын да әйтергә кирәк. Гөлназ туган көненә кып-кызыл розалар гөлләмәсе алды. Тик кемнән икәне әлегә барысы өчен дә сер булып тора. 1 июнь Айдар белән Азалия Юнусовлар өчен дә мөһим көн икән. Гаилә коруларына быел 5 ел тулган. Бәхетле гаиләне агач туйлары белән котлыйбыз. Бәхеттә, мөхәббәттә һәм иминлектә алтын туйларны да узырга насип булсын. Ә хәзер әйдәгез 5 ел элек нинди булганнарын хәтергә төшерик. تبسمك لأخيك صدقة كل معروف صدقة اللهم اشفي شفاء لا يغادر سقما اللهم اشفي شفاء لا يغادر سقما اللهم اشفي شفاء لا يغادر سقما اللهم اشفي شفاء Let's start Тоташ бәйрәмнәр. Узган атнада дин кардәшләребез иң зур бәйрәмнәрнең берсе Ураза бәйрәмен билгеләде. Билгеле булуынча күп кенә артистлар ураза тотты. Һәм ай буе фотолары белән бүлеште. Гүзәл Уразова бәйрәм көнне гаит куймагы пешереп, якыннарын сыйлады. Бу матур күренешне әлеге видеодан күрә алабыз. وقولها تاني وعيد كلامي
Премьерага күшик. Илсия Бадретдинова тамашачыларын «Син үзеңне бел, яме» дигән яңа җыры белән сөендерде. Тиздән бәлки клип та булыр. Әлеге җырны тыңлыйк. Шулай ук Элвин Грей лейблынан Виллиның да яңа җыры чыкты. Тал тирәк. İki yürek alaşkan Talsınlı мәхәбәттә Үндесе юбуладыр Бары тик әкиятте Афыктан кояш калка Ата бәхетле таңым Мен сине эзләп таптым Гүзәлдән гүзәл ханым Эй моңсу талы тирәк Күрешүләр сирәк Миңа тик син кирәк Сиңа тик мин кирәк Син зур терәк Эй шундый зур теләк Миңа тик син кирәк Сиңа тик мин кирәк Гүзәлдән гүзәл ханым Һәм бомба дуэт. Гүзәлия һәм Фирдус Тимаев «Көт мине» дигән җырга дуэт яздырганнар. Бу хит булырмы? Ничек килеп чыккан? Хәзер үзегез белерсез. Нинди хәлдә дисәләр дә, йөрәгеңә керсәләр дә, кайтмас инде дисәләр дә, көт син мине. Oylarını bilseler de Sağış bilen tirseler de Işanmasın sözlerine Kıtsın mine Kıtsın mine Koytamayanlarına Şifa bulup Yanan canlarına Kıtsın mine Bildisin bilen Tirsanıp Gütesin bilen Kıtsın mine Һәм чыгарылышыбызның ахырында кавер. Әлеге башкаручыларны сезгә күрсәтми булдыра алмадык. Ураган юлына мин ураймын, эзләреңә түгәм күз нурым. Син сулаган язны мин сулаймын. Кайда гына үзең, кайда гына үзең, күз нурым. Кайда гына үзең, кайда гына үзең, күз нурым. Шуның белән әлегә инста яңалыклар тамам. Сезнең белән без бәхетле төркеме булдык. Җәйләрегез күңелле үтсен. Матур ТВ белән бергә калыгыз. Пока-пока.